Бу элеваторында күзеннән кабул ителеп, тиешле дәрәҗәдә киптерелгән, сакланган орлыкны хуҗалыкларга озата башладылар. 100 тоннага кадәр төяп җибәрәләр, ә моңа чаклы орлыклар җентекләп тикшерелә. Барлык партия орлыкларының тикшерелеше 92-95% тәшкил итә дип белгечләр. Бу турыда тулырак киләсе сюжетта карагыз. Завод лабораториясендә бөртекләрнең дымлылыгын, чисталыгын, тишелешен, сәламәтлеге торышын һәм башка күрсәткечләрне ачыклау өчен барлык заманча җиһазлар бар. Һәр процедураны башкаруның бөтен нечкәлекләрен әйдәп баручы белгеч Рамилә Гыйбадуллина белә. Биредә ул инде 15 ел хезмәт куя. Полный анализ ясыйбыз. Һәрбер партиядан, һәрбер сорттан язгы чәчүгә инде без хуплыйбыз. Сертификацияләүгә анализ тәтеш лабораториясендә үткәрелде, ягъни кулланучыга барып җиткәнче орлыклар җентекләп тикшерелә. Белгечләр чәчүлекнең сыйфаты буенча тулы гарантия бирәләр. Барлык партия орлыкларның тишелеше 92-95% тәшкил итә. Бүгенге көндә бездә 9 төрле яровой семена бар, 9 сорт. Бер яңа сортлар бар, бүләк, бурлак, иделле дигән. Толайковская надежда дигән сорт бар, самарский сорт. Ульяновский сортының 2 репродукциясы бар. Ульяновский институтына. Шулай үзебезнең Татарстан институтының, ягъни тәҗрибә институты сортлары. Чәчүлек алырга килүче машиналар агымы көннән-көн арта. 100 тоннага кадәр дә тиеп җибәрәләр. Көненә 160 тонна орлык озату мөмкинлеге бар. Быел кары белән көрәшүгә дә күп көч куярга туры килгән. Склад яннарында кар катлама калынлыгы 1 метрда 70 сантиметрга җиткән. Аны үз көчләре белән чыгарганнар. Предприятиедә 60 кеше хезмәт куя. Әлегә бер сменада эшлиләр. Бүгенге көнгә орлыкның 80% әзер. Аларны хуҗалыкларга озата башладылар инде. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.